بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah-u Teala köpkene ayetlerinde, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köpkene hadislerinde bizge taqwa bularga, Allah-u Teala'dan qorqırga qoşa. Менә шушы тaqwalык дигән сыйфатка һәр бер мөселман кешесе, Аллага ышанган кеше омтыла. Инде тaqwалыкка ирешү яки әйтик христианнарда богобоязненность дип әйтик, һәр бер диндә дә бар. Шулай да тaqwалыкны дөрес күз алдына китерергә кирәк. Ни өчен дигәндә, кай вакытта без тaqwалыкны тышкы кыяфәтебездә генә калдырып, ички ягыбызга күчермибез. Мәсәлән, тышкы яктан безнең бөтен әйбер дә килешкән булырга мөмкин. Безнең инде яулыклар бер чәч бер тегедә чыкмаган килеш бәйләнгән. Безнең инде сакаллар сантиметрына кадәр дөрес итеп үстерелгән һәм кистерелгән. Безнең инде киемнәребез дә сөннәткә бөтен ягы белән туры килә. Ләкин йөрәгебездә, күңелебездә һәм кешеләр белән мөнәсәбәттә тaqwалык булмаска мөмкин. Мөхтәрәм кардәшләр, шуның өчен дә тaqwалык нәрсә соң ул дигәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям йөрәгенә тертеп күрсәтте, «Ат-тaqва ха-хуна» диде. Тaqwалык ул менә монда диде, йөрәгендә. Әлбәттә, тaqwалыкның урыны йөрәк һәм Аллаһ субханаһу ва тааля да Коръәни Кәримдә әйтә, Аллаһ Тааля сезнең тышкы кыяфәтләрегезгә карамый, Аллаһ Тааля сезнең гамәлләрегезгә һәм йөрәкләрегезгә карый ди. Ягъни, безнең гамәлләребез нинди һәм йөрәкләребезнең халәте нинди, менә шунысы мөһим. Кай вакытта инде әйтәм бит, тышкы яктан бөтен яктан да килешкән кешеләр белән сөйләшеп торган вакытта, мөселманнар белән сөйләшкән вакытта, алар үзләренең гамәлләре белән, яки булмаса әйткән сүзләре белән гаҗәпләндереп куялар. Мәсәлән, алар бик зур темалар турында сөйләшә, ләкин әле Коръәнне гарәп телендә укый да белмәскә мөмкиннәр. Алар инде бик зур фәлсәфи мәсьәләләрне хәл итәләр, ләкин гаиләләрендә тәртип булмаска мөмкин. Һәм моның кебек мисаллар бик күп. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям тaqwалыкны шулай ук безгә аңлатып күрсәтә. Инде Али радиллаһу анһу аның шушы аңлатмаларыннан мондый нәтиҗә ясый. Тaqwалык ул ди Аллаһ Таалядан курку, беренчесе. Икенчесе, тaqwалык ул Аллаһ Тааля биргән белән яшәү ди. Һәм өченчесе, ул әзгә риза булу ди. Һәм дүртенчесе, ул кыямәт көненә ахирәткә әзер булу ди. Менә уйлап карыйк әле шушы 4 сыйфат бездә тaqwa кешеләрдә бар микән? Без һәр барчабыз да Аллаһ Таалядан куркабыз микән? Барган бер җиребездә, эшләгән бер эшебездә менә бу Аллаһ Тааля кушканча булсын әле дип әйтәбез микән? Хәтта үзебезгә зыян килсә дә. Инде һәр бер сөйләгән сүзебезне үлчәп сөйлибез микән? Бер эшне эшләр алдыннан Аллаһ Тааля исебезгә төшеп, туктале, хәдисләрдә, аятләрдә моның турында нәрсә дип әйтелә икән? Мин бәлки үземә түгел, кешеләргә файдага эшләргә тиеш түгел микән дип уйлыйбыз микән? Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук күп кенә Аллаһ Таалядан куркам дигән кешеләр Аллаһ Тааля кушкан белән яшәмиләр. Һәм бу куркуның мәгънәсе калмый. Чөнки син нәрсәдәндер курыксаң яки нәрсәгәдер ышансаң, шул курку һәм ышану белән яши башлыйсың. Ул синең гамәлләреңгә, эшләреңгә, сүзләреңгә тәэсир итәргә тиеш. Тормышыңны үзгәртергә тиеш. Үзгәртми икән, димәк син курыкмыйсың. Димәк бу бары тик сүз генә. Шуңа күрә дә тaqwa кеше ул Аллаһ Тааляның кушканнары белән яшәүче. Аллаһка ышанучы кеше ул Аллаһ Тааляның әмерләрен яки тыюларын үтәүче. Инде мөхтәрәм кардәшләр, әйткәнебезчә, әзгә риза булу. Менә бу да тaqwалыктан килгән гамәл. Чөнки безгә нәрсәдер ирешә икән, яки без нәрсәдәндер мәхрүм булабыз икән, булар бөтенесе Аллаһ Таалядан.
Әгәр дә безгә мәсәлән килә икән ниндидер нигъмәт, бу Аллаһ Тәгаләдән һәм без аңа шөкр кылырга тиешбез. Әгәр дә шулай ук ниндидер нигъмәт бездән китә икән, байлыкмы, сәламәтлекме, бәхетме, димәк бу да Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә дә әзгә дә риза булу, ягъни булганга риза булу, шөкр кыла белү бу тәкъвалыктан килгән сыйфат. Менә күргәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, тәкъвалыкның адым сайын безгә әйтик үтәргә кыенлашканнан кыенлаша шушы 4 сыйфатка килгән сайын. Чөнки бит чыннан да менә хәзерге заманда әзгә риза булу дигән әйбер ул кызганычка каршы юк. Бәхетле булырга безгә шушы кымат шаулый бит. Мәсәлән, әгәр дә без элеккегә кайтып карасак, борынгы мәсәлән әбиләребезгә, бабайларыбызга, аларда бит бездә булган әйбер булмаган. Туйганчы ашыйда алмаганнар, ләкин аларны бәхетсез дип әйтеп буламы? Юк. Мәсәлән, безнең әти-әниләр, олы кешеләр кичкенә чакларында киемнәрен алыштыра, шулай бит берсе уйнаганда, берсе идә утырып, шулай үскәннәр, ләкин аларны бәхетсез дип әйтеп буламы? Юк. Чөнки аларның күңелләрендә әзгә риза булу дигән әйбер булган. Менә шушы дөнья куы артыннан инде хәзер без әйтик Аллаһ Тәгаләнең биргәннәренә риза булмыйча, канәгать булмыйча, мөхтәрәм кардәшләр, тақвалыкны югалтып, аның белән бергә бәхетебезне, аның белән бергә кичкенә генә әйберләрдән дә ләззәт алуны югалтырга мөмкин без. Инде беләбез, Әйюб алейхиссалам бик зур озак вакытлар авырый. 18 ел авырый. Шул вакытта инде аның хатыны әйтә: "Син ди күп авырыйсың, Аллаһ Тәгаләдән сора, Аллаһ Тәгалә синең хәлеңне җиңеләйтер" ди. Әйюб алейхиссалам әйтә: "Мин 80 ел әйбәт яшәдем" ди. Тагын 80 ел авырсам да бер дә начар булмас ди. Ягъни, әгәр дә карасак үзебезнең тормышыбызны, безнең тормышта рәхәт чакларыбыз күбрәк булган авыр вакытка караганда, бары тик без аны әзрәк искә төшерә белергә генә тиешбез. Инде мөхтәрәм кардәшләр, ахират көненә риза булу һәм ахират көненә әзер булу. Менә шушы ризалык һәм әзерлек алар икесе бергә бара. Чөнки кай чагында без үлүдән куркабыз, үләсе килмичә. Я булмаса, ахиратка күчәсебез килми, Аллаһ Тәгалә белән күрешәсебез килми, моның турында уйламаска тырышабыз. Ләкин моның турында уйламаска тырышу ул бала чагалык. Чөнки барыбер үлем килә. Барыбер Аллаһ Тәгалә каршына без барабыз. Һәм барыбыз без картаябыз. Моны бер кая куеп булмый. Безнең тәнебез үзеннән үзе моны әйтеп тора. Чәчләр агара, инде җирҗыклар барлыкка килә һәм ахиратка күчәсең дигән безнең уй килә башлый. Менә кайбер кешеләр соңгы вакытта шушы уйларын качырыр өчен җирҗыкларын бетереп, чәчләрен буяп, үзләрен яшьләрчә тотып, контактта үзләренә яңа мәхәббәт эзләп, тормышын яшәртмәкче булалар, ләкин ул мөмкин түгел. Шуңа күрә дә без бүгеннән үк, олымы без, яшьме, ахиратка әзер булырга тиешбез. Ахиратка әзер булу дигән сүз, димәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, мәсәлән, намазыгызны соңгы намаз кебек укыгыз ди. Ягъни, инде менә Хәзраил фәрештә килеп җиткән, яныгызда басып тора, сезгә мөмкинчелек биргән бер намаз укырга, сез ничек укыр идегез ул намазны? Без аны бөтен тақвалык белән, бөтен курку белән, бөтен Аллаһ Тәгалә турында уйлар белән, гыйлемебез белән укыр идек, әгәр дә хәзерге вакытта үлем фәрештәсе торса. Менә безнең дә мөхтәрәм кардәшләр, көнебезне шулай үткәрергә кирәк. Бүген соңгы көн ди. Бүгенге көндә мин изгелекләремне күбрәк кылып калырга тиеш, иртәгә мондый мөмкинчелек булмаска мөмкин дип. Менә шушы тәкъва кешенең мөхтәрәм кардәшләр сыйфатлары. Һәм инде әлбәттә күргәнебезчә бу сыйфатлар арасында без күрмибез тышкы кыяфәтне, без күрәбез реаль кешеләр белән мөнәсәбәт, күңелеңдәге халат һәм әлбәттә инде шушы дөньяга карашыңны. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.